Ханбикәбез Сөембикәнең туган җире Әстерхан шәһәрендә. Аның 450 елдан артык тарихы бар. Хәзер без шәһәрнең кирмәнендә, нәкъ үзәгендә, йөрәгендә дисәк тә була. Татар тарихының шикләре гаҗәеп киң, ул әле өйрәнелеп тә бетмәгән. Ничек кенә булмасын, һәр басып алучы тарихны үзенчә яза бит. Бу һәркемгә мәгълүм. Менә Әстерхан кирмәненә кереп басуга шундый уйлар яулап алды. Әстерхан чын исеме Хаҗи Тарханны татар тарихының бишеге дип атыйсы килә. Әлеге борынгы каланың яше турында фикерләр төрле. Безгә билгеле булганча, кала исеме сыйфатында Хаҗи Тархан рус елъязмаларына 1250 елда ук үтеп кергән. Хаҗи Тархан Иделнең ике ягында да яшәгән. Сул якта Нугай татарларының кышкы утарлары, кәрван-сарай булган. Ике арада сал кимәләр йөргән. Әстерханның сул ягында хәзерге Кремль урынында татар кирмәне, мәчетләре белән тирә-якка ямь биреп торган. Анда әүлияләр, изгеләр күмелгән. Хаҗи Тархан тарихы исә монда Дәрвиш Али ханның сарае, хан мәчете булган дип күрсәтә. Кремль тирәсендә урнашкан Аккыш күле элеккеге Иделнең бер тармагы. Татар базары калкулыгы өстендә Иван Златоуст ширкәве бар. Анда элек хан мәчете һәм хан каберләре булган. Ширкәү эчендә хәзердә 3 мөселман кабере урыны билгеле. Берсе Фатыйма әүлиянеке. Кайбер татарлар монда килеп нәзер әйтәләр, ширкәүгә кереп садака салалар икән. Икенчеләре нәзер садакасын ширкәү кыймасы аша элеккеге мәчет нигезенә ташлап калдыралар. Татар базары тирәсендә үтәмеш әүлия күмелгән. Кызганыч, ул кабер юл астында калган. Ханлык яулангач, Хаҗи Тархан ханнары Иран, Ирак, Төркия, Дагыстан, Мәккә, Мәдинә якларына, Урта Азия һәм башка төрки гарәп мәмләкәтләренә таралалар. Алар белән дәүләт эшлеклеләре, шагыйрьләр, табиблар, астроном, һөнәрчеләр дә китә. Әстерханга ничә ел дигән сорауга рус Әстерханына 450 елдан артык, татар Әстерханына 900-дән дә ким түгел дип җавап бирәбез, дип яза Наилә Патеева. Әстерхан шәһәре утраулардан тора, аларның саны 11 икән. Менә мәсәлән, әлеге утрау татар бистәсе, менә әлеге күпер татар күпере икән. Безнең каршыбызда Муса Җәлил урамы. Менә хәзер без Муса Җәлил урамында, яшь тамашачы театры алдында басып торабыз. Кайчандыр әлеге бинада Вулкан дип аталган татар театры эшләгән. Әстерханның татарлар күпләп яши торган борынгы бистәсе урамнары буйлап атлыйбыз. Бер-берсенә терәлеп үк салынган кичкенә йортлар, тәрәз каршыларында чәчәккә күмелгән куаклар. Шушында туып үскән, шушында ук гомер итүче милләттәшләребез белән дә аралашып алабыз. Кайчан үз телеңне ишетәсең, совсем башка сүз. Менә сезнең урамда ничә мәчет, сездә мәчетләр дә күп. Бездә 3 мәчет безнең урамыбызда. Менә бу яшел мәчет, Нугай мәчете, Ак мәчет и Казал мәчет. Вот Ак мәчетне реставрировали при помощи Казани. 1910 елда Әстерханда 18 мәчет эшләгән. 20-30 елларда башка төбәкләрдәге кебек үк монда да аларның күбесе ябыла. 1954 елда шәһәрдә бары тик 2 мәчеттә генә намаз укылган. Менә хәзерге көндә татар бистәсендә күпме мәчет бар һәм алар ничек эшли, кыскача шулар турында сөйләп үтсәгез. 80-тән артык. 80-нән артык. Алар авырларда, шәһәрдә. Бүген Әстерханда 11 мәчет мөселманнарга кире кайтарылган. Арада иң улысы Ак мәчет. Ул 1810 елда сәүдәгәр Нияз Измайлов акчасына төзелә. Бусы яшел мәчет монда Казан урамында. Аннарысын Кызыл мәчет, иң беренче мәчетебез. Зур Исатта, Татар базарда. Инде хәзер Килинчи да бик зур мәчет салынды. Шул Ак мәчетне инде бик зур ярдәм итте Казан. Ул салынган 17 векта монда салынган, алдын булган агач, аннары сугыш башлагач, Первая Отечественная война
Аны таштан иттеләр. Татарстанга бик күп рәхмәтләр кирәк әйтергә. Алар бик ярдәм итте. Моны төзәргә, эшкә салырга, хутка салырга, моны әйтергә була. Elhamdülillah kişiler bütün meçhitlerde tuğup yeri. Küp hatınlar yeriler, bir küp alır yardım iteler. Balalarını dinge bastıralar. Ot elhamdülillah şınarga, abilerge, apaylarga küp ittirip, zur ittirip rahmet alarga eten her vakitte. Biz ипләп кенә Татар бистәсе буйлап Идел газетасы редакциясына таба барабыз. Сәгыйд Рәмиев, Габдулла Тукай, Фатих Амирхан, Галимҗан Ибраһимов кебек бийек шәхесләребез үткән юллар бит бу. Әйе, гасырлар агымы. Аның изеннән киләчәк атлый. Бүген инде Әстерханда Габдулла Тукай скверы бар. Ул шәһәр кунакларының, милләттәшләребезнең яраткан урыны. Менә хәзердә нәкъ шундый мизгел. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге зур делегация бийек шагыйрьнең һәйкәленә чәчәкләр сала. Һәйкәл алдында шәһәрнең Габдулла Тукай исемен йөртүче 74-нче санлы мәктәп укучылары. Мы ученики прекрасной школы, которые носят имя великого татарского поэта Габдуллы Тукая. Мәктәпкә Татарстан президенты микроавтобус ачкычын бирәчәген әйтте. И мы сможем вновь посетить Казань, побывать в школах, посмотреть, как там изучают татарский язык и как там соблюдают традиции татарского народа. И туган тел, и матур тел, эткем энкеннен теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Birinci sınıftan Tatar dili dersleri alıp barılar. Okuyorlar, öğrenirler Tatar dilini, Tatar kültürüsün, Tatar edebiyatın. Bilesizmi, biz bik gururlanabız. Bizning Asterxanda bik matur haykal yasadılar. Габдулла Тукай бик шагыйрыбызның исеменә багышланган. Күңелебездә Түбән Идел буе төрки халыкларының мәгърифәтчесе, Идел Татар газетасының беренче баш мөхәррире, Нугайларның беренче тарихчысы Имам Хатип Абдрахман Гомәри исемендә язылган. Быел безнеке Идел газетасына 110 ел була. Әле дә газет бөгендә халыкка кирәк. Халык аннан анлый, татар теленә өйрәнә, рубрикасы бар. Татар яшьләр турысыннан хатлар язалар, картлар. Мы действительно гордимся тем, что на юге России, в Астраханской области 110 лет исполняется. Это в этом всеобщая заслуга. Газета пишет и о жизни татар, и об интересных личностях, и о новостях Всемирного конгресса татар, о новостях Татарстана. Все, что связано с культурой, традициями, обычаями татар, проживающих в разных регионах. Бар içinde газет без бергә дигән. Вот. Шуны белән безнең татар халык культурасын күтәрергә, телен белергә, балаларга җиткезергә. Без Әстерханда, Гаҗәбиндә, Кызыл Шәрык клубында искә алыйк әле. Кайчандыр шушында сәйяр группасы чыгыш ясаган. Муса Җәлил, Салих Сайдашев, Сара Садыйковалар булган. Хади Такташ эшчеләр алдында шигырь укыган. Әйе, татар дөньясы рухы, җаны яши Әстерханда. Шулай булмаса, бийек шәхесләребезнең исемен мәңгеләштерү белән шөгыльләнерләр идеме? Әнә, тагын бер зур вакыйга. Татарның батыр улы Муса Җәлилгә һәйкәл ачыла. Он был в Астраханской области, он был в Астрахани, он очень много писал статей о наших овощеводах, он написал стихи о наших рыбаках, и, наверное, бы много он сотворил доброго и хорошего, но свой подвиг он совершил. И, конечно, сегодняшнее мероприятие, открытие памятника этому замечательному патриоту, нашему с вами соотечественнику, человеку с большой буквы, это очень важное мероприятие. Ну и всем хочу пожелать успехов и удачи. И, конечно, чтить память предков, которые сохранили Россию, которые ее развивали, приумножали, и мы должны это просто кратно повторить. Спасибо. Хочу сказать, что память о наших героях, она
должна жить вечно. И вы сделали очень серьезный шаг. Я говорю, Бигзур Рахмат, большое спасибо. Изги Сагат Табусын. Спасибо большое. Бұл хайкальны Астрахань шәһәренә знаменцы гарнизон начальника Михайлов Леонид Александрович бүләк итте. Бұл проект Россия, аллея российской славы, дип атала. Эта аллея необычная, то есть здесь представлено много памятников именно выдающихся людей. И я очень рада, что Муса Джалиль занял почетное место в самом начале этой аллеи. Жәлил ул татарныкы гына булып калмады, ул жер шарының бүйек шагыйре. Алай гына да түгел, ул бүткүн дөньяның символикасы. Нинди символ? Геройлык символикасы. Күкеләр кышкыра, сандугачлар сайрый. Безне Әстерхан шәһәреннән нибары Идел елгасы гына аерып тора. Без хәзер Канга авылында. Әлеге җирлек 4 авылны берләштерә икән. Һәм монда 11 мең халык яши. Билгеле инде аның күбесе безнең милләттәшләребез. Хәзер без менә нәкъ шушы авылның бер татар гаиләсендә кунакта булачакбыз. Мин менә шунда тордым, шунда үстем, и шунда ук кияүгә дә чыктым бурамда почти. Менә инде почти быел инде 42 ел була безгә торганга. Иптәшебез белән. Икәү малаебыз бар, кызыбыз бар. Ничә аналарыбыз бар инде хәзер? Ишәү. Бәхетләре булсын, саулык, и все. Дөнья тыныч булсын. Тагын артык безгә бер кирәкми. Саулык, бәхетлек. Татар гаиләсенә кунакка юкка кермәдек. Кырышлары беткәч, авылда иң яраткан милли бәйрәмебез Сабан туйга әзерлек башлана бит. Менә шул халәтне, шул хисне туясы килде. Һәр татар гаиләсе аңа үзенчә әзерләнә. Менә Шафиевларга инде оныклары җыелган. Хуҗа кулына гармонын алган, күптән уйнаган юк ди. Ә менә Сабан туй гармонсыз булмый шул. Сабан туй ул татар бәйрәме. Мин моны үземне как беләм, шуннан бирле мин Сабан туйга йөрим. Менә өстәлләр әзерләп куйгансыз, инде бу Сабан туй уңаеннан сөйләп китегез әле менә Сабан туй алдыннан нинди милли ризыклар пешерәсез? Без инде пешерәбез менә шул әлегә баягы менә эшпичмаклар, пәрәмәчәләр, бәлеш инде, большинство бәлеш пешерәбез. Бу Сабан туйга әзерләнәбез. Иртәнгә булачак Сабан туйга. Безнең авылда Сабан туй үтә елда, әйтәйек без ана буласына да. Biz endi menda shu organizatsionni работу брали o'zimizga, помогали butun zatga. Bu endi federalniy bo'lgach, Allohga shukr, Astraxanda bu federalniy, vat endi bo'lamiz qalada, shaharda Astraxanda o'tkaziladi bayram. Әйе, иртәгә Сабан туй. Әстерханның җылы кояшы, чәчәкләргә күмелгән табигате безгә шатлык бүләк итте. Каршыбызга язылып ук чыкты шатлык. Шаярыуы чыны бер. Менә әлеге үзәкне татар гаиләсе төзегән. Һәм алар да бәйрәмгә әзерләнә. Шатлык китерсен дә, бәхет китерсен дип, шуннан шатлык булды. Татарлар күп монда. Димәк, татар ризыклары әзерләргә кирәк. Шуннан чыгып киткәнме бу? Шуннан шыкты да. Инде Диләр кызым шулай әйтә, мам, давай именно безнең национальный кафе ясыйк ди. И вот это все это отделку, полностью оформление, дизайнер, именно татарша булсын дип. Минем производство почти 200 кеше эшли. Вот 200 кешедән где-то 180 безнең мөселман татарлар. Бездә авыл татарский авыл. Монда Солянка дип әйтәбез инде татарша. Уже все корни мы отсюда. Авылыгызны яратасыз? Мен инде, конечно, яратам. Бездә яхшы халык, бездә яхшы кешеләр, приветливые, гостеприимные. Поэтому на туйлар, на хәзер банкетный зал увидите, там на 500 человек. Бездә такие большие, күп бер-берләр общаться ителәләр. Якын-якынды беләләр монда. Туйда 400-500 Да, шундай күп халык булады. Дөрес, халкыбыз эшли дә зурлап бәйрәмдә итә. Әстерханда яшәүче милләттәшләребез инде икенче мәртәбә федераль Сабан туен кабул итәргә алынган. Менә хәзер без аңа күркәм вакыйгалар аша бергә атлыйбыз.
Әстерхан өлкәсендә 150 төрле халык гомер итә икән. Менә әлеге зур, мәшһүр Әстерхан опера һәм балет театры бинасының бизәлешендә бу һәрбер халыкның бизәк элементы бар. Бүген монда зур бәйрәм. Әстерханнан һәм Казаннан килгән сәнгать әһелләре Сабантуй алдыннан зур концерт бирә. Концерт алдыннан Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов һәм Әстерхан өлкәсе губернаторы Александр Жилкин тамаша залына җыелган халыкны сәламләде. Сабантуй – праздник объединяющий, праздник людей труда и праздник доброты и тепла и пожеланий всего самого доброго. Он прижился в Астрахани. Я благодарен президенту Татарстана, что поддержал наше предложение в год 300-летия провести второй раз всероссийский Сабантуй на территории Астраханской области, чему очень рады все мы. Зор рахмат губернатор ко'jasina Александр Александровичga shunday mumkinligimiz bor. Mana bunda kelib sizga konsert ko'rsatirga ham ertaga birgalab Sabantuy o'tkazarga. Sizga chin ko'ngildan zo'r salomlar Tataristondan. Приглашаем на Сабантуй и еще раз аплодисментами поблагодарим губернатора. Тамашачы Татарстан һәм Әстерхан өлкәсе сәнгать әһелләре катнашындагы концертны карады. Минем өчен Әстерхан җирлеге минем өчен миңа килгәндә татарларга килгәндә билем бу безнең туган җиребез шикелле. Шундый ук менә хисләр туа. Чөнки монда без үз телебездә рәхмәтләнеп сөйләшәбез. Биредәге милләттәшләребезнең рухы, менә ерак гасырлардан килгән рухы бүген дә сакланган. Әстерхан инде бик матур шәһәр. Үзегез күреп торасыз. Апрель-май айында бездә бик тә инде матур була. Чәчәкләр, шул вакытта Сабантуй уздыру тагын да инде матур булды. Сөембикә диюгә үк безнең телләр Ханбикә сүзен өсти. Сөембикә Нугай кызы. Казан ягы өчен Сөембикә Әрнү катыш горурлык булса, Нугайлар өчен горурлык катыш Әрнү сыкраудыр. Атаклы нәселдән булган Сөембикәсен озатып калган Әстерхандабыз. Рәхмәт. Без инде Казаннан килгән артистларны көтеп торабыз монда Астраханда. Һаман да яратабыз. Спасибо огромное. Удовольствие получили замечательное. И от сегодняшней встречи с нашей делегацией завтра будет продолжение. Большое спасибо Всемирному конгрессу, который дали нам возможность, выделили квоты и дали возможность увидеть все это, поприсутствовать на таком мероприятии. Байрам билет! Biz Пенза өлкәсеннән Татарстан президенты биргән автобусда чил автобус, бер автобус тиялешеп килдек. Әйбәт, яхшы кеңел белән килдек. Әстерхан татарлар үзебезне ачык кеңел белән каршы алдылар. Шулай ук әйткем кили, быел 8нче бөтен Россия татар авыллары Сабантуй Пензада уза. Ул Россиядә гына иң зур татар авылларының берсе була. 10 меңнән артык татар яши. Урта Әләзән авылы ул. 12 мәчете без анда бар. Ул бик тәртипле, бик диндәр авыл. Бөтен татарларны тәгел бөтен халыкны шул бәйрәмгә чакырабыз. 22 июльдә китабыз барса без. Халыкка телим бөтенесендә Алла саулык бирсен. Татарлар үзләрен күтәреп торсыннар. Кеше каршында ничек әниемәтә иде, балам, син пример булырга тиеш. Кеше каршында, син татарин, татар малае. Бөтен халыкка шуны телим. Саулык, яхшы тормыш, тынычлык.
вот эта энергетика сегодня, которая царит и на подворьях, и на большой сцене стадиона, мне кажется, она пронизывает каждого человека, который даже далек от татарской культуры, но он уже в нее влюблен. Beyram bik katı matır ütem. Yüzümüzün uliyan şekerine cılılık, matur hisler ait alıp kaytamız hazır. Безусловно, с Татарстаном, с Казанью у Астрахани особые отношения, глубоко уходящие в корни, они родственные, они кровные. И, безусловно, все праздники хороши, все их астраханцы отмечают. Но Сабантуй, олицетворяющий праздник плуга, особенно почитаемый на нашей территории. С праздником вас всех, дорогие друзья! İslamsız kadarlı millettaşlar, Sabantuy konaklары, hürmetli gubernator, sizni şen көңілден barınızı da Tatar halkının en yaratkan beyrami Sabantuy beyrami bilan qutlayım. Esenlik, sağlık tileyim, hem matur Sabantuylar tileyim. Rahmet sizге kelganingiz için. Все вы знаете, что татары вторые после русских в России. Мы располагаем во всех регионах, не только в России, и за пределами. В этом году Сабантуй будет проведен в 59 регионах Российской Федерации и 32 странах. Поэтому мы искренне вас приветствуем с этим праздником. Хочу поблагодарить также общественные организации Дуслы, поблагодарить школу имени Габдулла Тукая, поблагодарить всех тех, кто, журналистов особо, за красивое будущее освещение этого праздника. Барразға да исәнлек, саулық, с праздником! Спасибо всем! Рөстәм Миңнеханов татар мәдәниятенә керткән зур өлешләре өчен Татарстан Республикасы дәүләт бүләкләрен Габдулла Тукай исемендәге мәктәп директорына микроавтобус ачкычын тапшырды. Бик күңелле бара, бик бәйрәмле, бик шатлык, халык ял итә. Бу безнең бит burun-burundan келген татарның үз җирләре. Биредә Алтын Урда, биредә Астраханлыгы. Бу биредә милләттәшләребез гомер-гомергә шушы җирләрдә яшәгән, гомер иткән. Шуңа күрә дә бу Сабантуй башкалардан аерылып тора. Бирегә Астраханның үзенә тарту кеше, шуннан да күренә, быелгы Сабантуйга 500-гә якын делегат Рәсәйнең 44 регионыннан килделәр. Бу Астрахан белән кызыксыну, биредәге татарларның тормышы белән кызыксыну дигән сүз. Дөньяда халыкны нәрсә яшәтә? Халыкны шушы рухы яшәтә. Ерак гасырлардан килгән рухы сау булса, шушы рухны көчәйтеп торыр өчен халыкның шушындый Әнвәр Алмаев кебек шәхесләре булса, әлбәттә милләтебез яшәячәк. Без алар белән горурланабыз һәм киләчәктә дә аларга уңышлар телибез. Шатланышып туганнар бергә, безнең бергә булуыбыз китсен гомер буена. Владарский районнан Кундрау ансамбленнән без Кундрау авылында торабыз, Тулугановка дип әйтә булышы. Булырбыз әле, шагылда булырбыз әле, арага яшьләр килмәсә, бергә булырбыз әле. Монда инде икенче тапкыр без Сабантуй үткәрәбез. Бик зур мөмкинлекләр бар үзебезнең татар халкының гырыф-гадәтләрен күрсәтергә, үзебезнең турда сөйләргә. Шуңа күрә бик рәхмәтле шушындый матур бәйрәм өчен. Уникальность Астраханской области в том, что люди отмечают все праздники вместе. Бездә бүген Астраханда Сабантуй, Казан бәйрәм белән! Сабантуй төрле ярышлар, милли уеннар белән бергә үрелеп барды. Бәйрәмнең иң кызыклы мавыктыргыч өлеше әлбәттә татарча көрәш. Быел анда Россиянең төрле төбәгеннән 60-тан артык көрәшче билалашты. Сабантуйның абсолют батыры булып Татарстанның Теләче районы егете Раил Нургалиев калды. Без бу ярышка Сабантуйга әзерләндек һәм җиңдек. Сәлам! Гаҗәеп күп тәэсирләргә, хис-тойгыларга бай тагын бер көн тарих битләрендә урын алган вакыйгасына баш ия.
17-нче федераль Сабан туен кабул иткән Әстерхан җирлеге милли бәйрәмебезнең символы булган Тулпар атны Чуашстанга тапшыра. С радостью принимает эстафету федерального Сабантуя и приглашает в следующем году в Чебоксары на общее празднование. Рәхмәт сиңа, Идел, дала, киңлек, кояш, халкым. Рәхмәт тагын бер кат горурландырган өчен, борынгы тарихыбызга кагылдырган өчен, аның җылысын тойган өчен, бәхетле мизгелләр бүләк иткән өчен. Рәхмәт сиңа.